Мен үзем эшкә барганда да таяк белән йөрим мин. Бабайлар шикелле. Сәмигулла абый әлеге сүзләрне бер шаярусыз сөйли. Этләрне таяк белән куам ди Ират. Иртән алар өерләре белән йөри икән. Предприятиеләрдән киләләр, барсы да шуннан киләләр алар. Алар ничәтәсен алар. Бала тапты, 5-6 таба, алар үсте, тагын икенче памет килә ул. Шулай бит инде ул. Барсы да шуннан килә. Ул монда гәтләр теге халык тотмый. Эшкә кибеткә бару дисеңме, төзүчеләр бистәсендә яшәүчеләр өчен урамга чыгу зур сынауга үрелә. Шушы көннәрдә алар бер хатын кызга һөҗүм иткәннәр. Аңа 2 атналап дәваланырга туры килгән. Бу бердән-бер генә очрак түгел икән. Кыргый этләр каралты курадагы кош-кортларга да ташланалар. Бәйдә торырга тиеш төшә бит. Авыла яна вүлегә җибәргәч нәрсәгән? Кемгә кирәк? Бер кем ашатмый. Аны бит тегендә җибап киткәч тә телевизордан карап ятам шул. Аны бит кемдер башбыр кем шутына ашатырга бары җыячаклар. Узган ел үз көченә кергән канун нигезендә хәзер хуҗасыз этләрне ату тыела. 2020 ел башыннан тоту, стерильләштерү, вакцинация, элекке яшәү урынына кире кайтару программасы эшли. Безнең төшү төркеме белешкәнчә, быел әлеге хезмәтләр күрсәтү өчен аукцион үткәрелмәгән. Сәбәбе гаризалар булмау дип аңлаттылар. Аларны да тешлиләр, балаларны да тешлиләр. Ну, бер кем берничә тәлмир этләрне никтер, һаман йөриләр. Кибеткә барырга куркабыз, остановкага чыгарга куркабыз. Хәзер Түбән Кама районында этләрне аулау белән бер оешма да шөгыльләнми. Шуңа күрә аукционны янәдән оештырырга вәгъдә бирделәр. Аннары гаризалар буенча эшкә керешәчәкләр. Гөлия Нигъмәтуллина, Вера Моратова, Рафаэль Ракипов, НТР яңалыклары.